Это ЧСКВ приемно-диагностическое отделение. Здесь сосредоточены все известные методы диагностики, которые необходимы при осмотре больных в экстренных состояниях. Булачак табибларны район үзәк дәваханәсе эшчәнлеге белән таныштыралар. Хәзер медицина югары уку йортларында укучылар тиздән биредә хезмәт күрсәтәчәк. Зәйнең 30 студенты максатчан юллама буенча белем ала. Бош табиб Айдар Фатыгов поликлиника эшчәнлеге хакында сөйләде. Яшь белгечләр өчен каралган дәүләт программалары белән таныштырды. Есть поликлиническое отделение для взрослой сети со специалистами, которые предполагают достаточно много специалистов, есть вакантные ставки. Там же в взрослой сети поликлиники имеется диагностический центр с аппаратами. 11 юнәлеш буенча хезмәт күрсәтелә. Район буенча 46 фельдшер-акушерлык пунктта 5 табиб амбулаториясе эшли. Стоматология бүлегендә дә теш табиблары җитми. Бигрәк тә балаларны дәвалаучылар аз. Бу хакта бүлек җитәкчесе Ренат Насибуллин әйтеп узды. После капитального ремонта у нас будет одна из лучших поликлиник на сегодняшний день в республике. Надеюсь, вы со своими современными свежими знаниями дополните наш коллектив и привнесете свою изюминку в нашу работу. КФУның 3-нче курс студенты Варвара Исаева исә булачак теш табибы. Укуны тәмамлап, әнием кебек тизрәк зәйлеләргә медицина ярдәме күрсәтәсем килә ди. Больница у нас достаточно оснащенная, в целом, я думаю, будет довольно комфортно работать здесь и помогать пациентам. Я целевик, поэтому в любом случае я сюда вернусь на какое-то время, а уже дальше посмотрим, потому что планов пока что нет глобально. Һәр студент нинди уку йортында белем алу, медицинаның кайсы юнәлешен үз итү хакында сөйләп, киләчәккә планнары белән уртаклашты. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.